Инде сентябрь үзенең соңгы көннәрен үткәрә һәм бик тиздән тышта октябрь айы идарә итәчәк. Октябрь белән бергә укытучыларны данлау көне дә җитә. Музыкаль биеклек хит парадының резидентлары укытучы һөнәрен сайлаган булсалар, нинди фәнне укытырлар иде? Бүген шуның хакта сөйләшербез. Сәлам дуслар, сезнең белән TMTV каналының мөһим хит парадында мин Ранил Нуриев һәм без берничә мизгелдән башлыйбыз. Яшь чагында актив рәвештә спорт белән шөгыльләнгән Рафаил Латипов физкультура укытучысы булыр иде. Җырчы балаларда спортка карата мәхәббәтне тәрбияләгәндә зур басымны кышкы спорт төрләренә, аеруча чаңгы шууга ясамакчы. Чаңгы шуу күңелемә бик якын. Элек бит мин төрле бәйгеләрдә катнашып, урыннар да яулый идем дип искә төшерде ул. Кызганычка каршы Рафаил әфәнде бүген хит парадыбыздан төшеп кала. Аңа уңышлар теләп, киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз. Qaradın nige Partayıp min gaşıkman Gaşık yüzüne Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Хәзер хит парадыбызның яңа резидентын каршы алабыз. Эстрадабызның туры сүзле башкаручысы Илсия Бәдретдинова бүгеннән алып биеклек өчен көч сынашачак. Көчле алкышлар белән Илсияне музыкаль биеклек хит парадында каршы алыйк. Siltese yakın dostlar Ol yığıldı durması diye Şatlansalar düşmanların bulması diye Ümitin üsse tuğanlar Ol bizniki tügeli diye Söygen keşen gitse ol taş köngülü deyip Var kişimde jayap tarafas Bir yığılıp durgan yığılmaz Alga atla bir güne kilimi jirge yaz Var kişimde jayap tarafas Bunlarda yığılar jin Ağır kiri turuları Taygak yoldan Turatlap baruları Kul siltegen dostlar dostluğu Taşlap gitken yarlar şit yar Bir yığılgaş duralsan ümitim var Var kişinde jayap tarafas Bir yığılıp durgan yığılmaz Alga atla bir güne kilimi jirge yaz Var kişinde jayap tarafas
менә бәләкәй чакта безгә бик күп кунаклар киләләр. Табын артларында матур иттереп сөйләшеп утырганда, достлар әйтешкәндә, ике кешенең берсе басып, мин сезгә күңел тынычлыгы телим дип әйтәләр. Ул вакытта яшьлек белән балачак белән мин аны аңламаганмын. Менә бүген еллар үткәннән соң мин сезнең каршыгызда басып, төгәл аңлап, һәммә барчагызга да күңел тынычлыгы телим. Мин яратам сезне. Бөтенегезне дә айрым иттереп. Бар көчеңне җыеп тарап бас. Бер егылып торган ягылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. Бар көчеңне җыеп тарап бас. Бер егылып торган ягылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. Тагын бер тапкыр. Бар көчеңне җыеп тарап бас. Бер егылып торган ягылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. И соңгы тапкыр. Бар көчеңне җыеп тарап бас. Бер егылып торган ягылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. Бер генә килми җиргә яз. Бер генә килми җиргә яз. Рәхмәт бик зур. Бу атнада музыкаль биеклекнең 9-нчы баскычында Мөнир Рахмаев урнашкан. Сәхнәдә сикереп биегән, үзенең энергиясе белән тамашачыларны урыннан кузгалткан җырчыны күпләр физкультура яки бию укытучысы кебек күрәләрдер. Ә менә Мөнир үзе зур теләк белән тарих фәнен укытыр иде. Аннан тыш ул музыка дәресләрен дә җитәкләргә тели. Мөнирнең фикере буенча бу ике дәресне бергә үткәреп була. Җырлый тарихны өйрәнсәң, икеләтә күңеллерәк булачак ди Мөнир Рахмаев. Әйтерсеңлә күзгә карап, хушлаша кебек яшьлек, ә күңелдә булган дәртем 18дәге кебек. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Шаулы дәртә яшьлегемне
Ләкин 30-га йөрәк калмаган. Кичтә бер чалмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт достар булганда. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30-га йөрәк калмаган. Кичтә бер чалмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт достар булганда. Кичтә бер чалмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт достар булганда. Яшәп рәхәт достар булганда. Яшәп рәхәт достар булганда. Дуслар, укытучылар көне җиткәч Альбина Апанаеваны профессиональ бәйрәме белән котларга онытмагыз. Чөнки җырчы әлеге вакытта музыка укытучысы булып эшли. Фәннәр арасында сайларга туры килсә, музыка дәресеннән тыш ул рус әдәбиятын да укытыр иде. Бу ике дәрес миңа мәктәп елларыннан ук бик якын. Мин шигырьләр укырга һәм классик композиторларның музыкасын тыңларга яратам дип сөйләде Альбина. Ә уйлап карасак, җыр ул шигырь белән музыканың берлеге. Димәк, Альбина бала чактан ук кем буласын белгән һәм дөрес юл сайлаган. Туган көн, бүләк бирә торган көн, матур сүзләр, зур теләкләр алып килә торган көн. Бәхетләр телим сиңа, шатлыклар телим сиңа. Минем һәрбер җан сулышым, һәр яңа көнем сиңа. Син минем матур кызым, син минем таң йолдызым, син минем җаныкаем, син минем алтын каем, син минем бәгыркәем, син минем бәхеткәем, син минем асыл кышым, син минем матур кызым, син. Ходайга рәхмәт укыйм, сине китергән өчен. Шул кадәрле матур хисләр бүләк итергән өчен. Күзләрең, иреннәрең, елмаеп көлүләрең. Шул кадәрле матур синең тәпиләп йөрүләрең. Син минем матур кызым, син минем таң йолдызым, син минем җаныкаем, син минем алтын каем, син минем бәгыркәем, син минем бәхеткәем, син минем асыл кышым, син минем матур кызым, син. Әйдә, әйдә, биребез бергәләп, һей! Топ, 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 топ. Топ, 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 топ. Топ, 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 топ. Син минем матур кызым, син минем таң йолдызым, син минем җаныкаем, син минем алтын каем, син минем бәгыркәем, син минем бәхеткәем, син минем асыл кышым, син минем матур кызым, син минем матур кызым, син минем таң йолдызым, син минем җаныкаем, син минем алтын каем, син минем бәгыркәем, син минем бәхеткәем, син минем асыл кышым, син минем матур кызым, син. Пам-парарам, пам-парарам, иң матур кызым син. Пам-парарам, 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 иң матур кызым син. Хит парадыбызның 7нче баскычында Сагындым авылымны җыры белән Айрат Сафин.
Узган елны әлеге җыр халык белән яратылды һәм Айратка татар җыры халык ара эстрада фестивалендә җиңү яуларга ярдәм итте. Быел 17 декабрьдә узачак татар җыры фестивалендә Айрат җиңү яулармы икәне әлегә билгесез. Ләкин сез бу вакыйганың шаһиты булып, бу сорауга җавапны беренчеләрдән белә аласыз. Без сезнең һәрберегезне бу зур концертта күрергә бик шат. Белешмәләр өчен телефон 5 196 196. Sağınıdım avılımınım yemyeşil şiremeli uğramı Şu uğramı buylatıp koytkanı da uylanıp Yeşlikke koytkanı kükü bulamı Şu uğramı buylatıp koytkanı da uylanıp Yeşlikke koytkanı kükü bulamı Sağınıdım avılımın kırlar Turgaylı king bası yılları Şu yıllar ızganı da Turgay jır sızganı da Hatırlıyım yaşlığım yılları Şu yıllar ızganı da Turgay jır sızganı da Hatırlıyım yaşlığım yılları Sağınıdım avılımın küller Bederek dalı yılgeni kül yağı Sanduğaş sayrağaş Küngülge mın toluğaş İske olam yaşlığım tonları Sanduğaş sayrağaş Küngülge mın toluğaş İske olam yaşlığım tonları Sağınam avılımın Yaşlıkta ıskalıgan jilleri Aytkanı da üzülemi tüzümeymin Yaşlıkının tabılmaz izleri Aytkanı da üzülemi tüzümeymin Yaşlıkının tabılmaz izleri Sağınıdım avılımın Yemyeşil şiremeli uğramı Şu uğramı buyladı Koytkanı da uylanıp Yaşlıkke koytkanı kükü bulamı Şu uğramı buyladı Koytkanı da uylanıp Yaşlıkke koytkanı kükü bulamı Yaşlıkke koytkanı kükü bulamı Yaşlıkke koytkanı kükü bulamı Алсу Абелханова үзен рус теле һәм рус әдәбияты укытучысы буларак күрә. Җырчының фикере буенча, бөек илебезнең төп телендә һәр кеше аралаша белергә һәм хатасыз яза белергә тиеш. Рус теле укытучысы булса, Алсу нәкъ грамматикага зур басым ясар иде. Интернет заманында күпләр кулдан язу һәм иң куркынычлы дөрес язу кагыйдәләрен оныттылар ди Алсу Абелханова. Ул бүген хит парадыбызның 6-нчы урынын яулый.
чуалган, адреслар югалган, үзләргә үләннәр шутканнар. Тик ялгыз йөрәкләр, якын дус кирәккә, бер-берсен үзләргә чыкканнар. Өндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барын. Өндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барын. Язмышлар сулыга, ятларга юлыга, үкенеш яндыра бәгырне. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, йөрәккә бары син кадерле. Ягымлым хәбәр ит, кайда син, каякта? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик йөрәк мәхәббәт сагында. Ягымлым хәбәр ит, кайда син, каякта? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик йөрәк мәхәббәт сагында. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, үзләргә үләннәр шутканнар. Тик ялгыз йөрәкләр, якын дус кирәккә, бер-берсен үзләргә чыкканнар. Өндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барын. Өндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барын. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барын. Шулай итеп, дуслар, хит парадыбызның уртасына да килеп җиттек. Һәм 5нче позициядә безне Илназ Бах каршы ала. Күптән түгел җырчы тормыш иптәше Гүзәл Идрисова белән бергәлектә «Бирмәм сине беркемгә дә» дип исемләнгән җырга төшерелгән клипын тәкъдим итте. Бу клипны сез TMTV каналында яки узган атнада чыккан шоу-без тапшыруында күрә аласыз. Әлеге клипта Илназ үзен чын моряк һәм коткаручы кебек күрсәтте. Җырчы булмаса, ул мөгаен шул өлкәдә үсеш ясар иде. Ә балалар белән аның эшлисе килми. Минем үзе бер зур мәктәп, җитмәсә, башлангыч сыйныф мәктәбе дип көлә Илназ Бах. Йөрәгемнән кайнар хисләр, ургылы бага ага. Синең өчен генә яшим, шушы якты дөньяда. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара. Кояш нурым, борчуларыма дәва. Әник ялындырган буласың, йөрәккә ясап яра. Йөрәккәем яна,
Işanmasan yüreğimle kil şekil tutup para. Yüreğim yana ışanmasan yüreğimle kil şekil tutup para. Yaratsan sen gazaplama, fışıldak kulağıma. Yürek külge eylene bir, sular sip yakınına. Yüreğim yana ışanmasan yüreğimle kil şekil tutup para. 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 Kil şekil tutup para. Kil şekil tutup para. Bu adada 4-нче урынны яулаган Илмира Сөләйманова балаларны бик ярата. Тормыш юлы аны сәхнәгә түгел, ә белем бирү дөньясына алып килсә, ул башлангыч сыйныф укытучысы булырга теләр иде. Илмирның фикере буенча, һәр әни ул укытучы. Һәм кай чакта әниләр укытучы белемен алган кешеләргә караганда күпкә кирәклерәк белемнәр бирәләр. Минем язым син икән җыры белән Илмира Сөләйманова сезнең экраннарда. Şişlerime bağlı büttü yaz ile. Biz kavuşkanlar günlerde yaz idi. Devge bülek şeşekleri beylemleri. Başlarımın şu şağı eğlengenleri. Devge bülek şeşekleri beylemleri. Başlarım şu şağı eğlengenleri. Taşı sular kağalılıkın Baytarıp yarlarına. Baytardım minin mehebet Behteli yazılarıma. Yeşik canım bu hislerini Yazlara sayın yanardı. Yeşik ömrünü yaz edip yaratılıp yaratıp. Yeşik ömrünü yaz edip yaratılıp yaratıp. Siz geldik sayrı kuşlar dallarda. Paralap sayrar şunu tuğan alarda. Biz birge biz şuna yaptık onlarda. Yaratabız şuna matır yazlarda. Biz birge biz şuna yaptık onlarda. Yaratabız şuna matır yazlarda. Taşı sular kağalılıkın Baytarıp yarlarına. Baytardın minin mehebet Behteli yazılarıma. Yeşik canım bu hislerini Yazılara sayın yanardı. Yeşik ömrünü yaz edip
yaz ikenini görmedim. Sensiz nazlar naz ikenini bilmedim. Benim yazım sen ikensin sen gene. Senin yazın men ikenmin men gene. Benim yazım sen ikensin sen gene. Senin yazın men ikenmin men gene. Taşı sular kağadulukım kaytarıp yarlarına. Kaytardın meni mehabet bəxtli yazılarıma. Yeşik canım bu hislerini yazlara sayın yanardı. Yeşik ömrünü yaz edip yaratılıp yaratıp. Yeşik ömrünü yaz edip yaratılıp yaratıp. Yaratılıp yaratıp. Менә инде хит парадыбызның көчле эшлегенә дә килеп җиттек. Һәм 3нче урында Яратам бетте китте җыры белән Илназ Гарипов. Хит парадка килеп керү белән уртанчы позицияләрдә булган җырчы сезнең ярдәмегез белән бүген лидерлар эшлеген ачып җибәрә. Кем белә, мөгаен тиздән ул биеклеккә дә менеп җитәр. Бу әлбәттә сездән тора дуслар. Чөнки бары тик сезнең игътибарыгыз ярдәмендә TMTV каналының рейтинглары төзелә һәм хит парадыбызның урыннары билгеләнә. Музыкаль биеклекнең 3нче урыны һәм Илназ Гарипов. Каршы алыгыз. Очраттым да яраттым. Сиңа гашыйк булганымны сизмичә дә калганмын. Ничек кенә тырышсам да сине оныта алмадым. Хәзер инде синсез яши алмавымны аңладым. Син минем соңгы тукталышым, йөрәк сине үзитте. Ни яшен дием сырама, яратам бетте китте. Син минем соңгы тукталышым, йөрәк сине үзитте. Ни яшен дием сырама, яратам бетте китте. Бер хәбәр килсә әгәр, син яшәгән тарафта, яхшы кәеф белән тулып, кызарып ата һәр таң. Ничек кенә тырышсам да сине оныта алмадым. Хәзер инде синсез яши алмавымны аңладым. Син минем соңгы тукталышым, йөрәк сине үзитте. Ни яшен диеп сырама, яратам бетте китте. Син минем соңгы тукталышым, йөрәк сине үзитте. Ни яшен диеп сырама, яратам бетте китте. Син минем соңгы тукталышым, йөрәк сине үзитте. Ни өчен диеп сорама,
Яратам бетте китте. Sen benim soңгы тукталышым, йөрәк сине үзиттен. Нигә өчен диеп сорама, яратам бетте китте. Sen benim soңгы тукталышым, йөрәк сине үзиттен. Нигә өчен диеп сорама, яратам бетте китте. Сорама, сорама, яратам бетте китте. Бала чактан ук мин укытучыларның эшенә, аларның түземлегенә гаҗәпләнә һәм бик соклана идем. Институтта укыган чакта белем алган гимназиядә үземне хукук дәресе укытучысы буларак та сынап карадым. Күптән түгел яшь иҗатчылар мәктәбендә музыка дәресен алып бардым һәм бу эштән зур ләззәт алдым. Соңгы арада төрле илләрнең тарихы белән кызыксынуым аркасында профессиональ дәрәҗәдә укытучы булсам, мин тарих дәресен укытыр идем. Әлбәттә, бу бары тик хыяллар. Һәр кеше үз эшен эшләсен диләр. Мин барлык укытучылар алдында баш иеп, аларга рәхмәтләремне җиткерәм һәм хит парадыбызны дәвам итәм. Минем өчен әллә ниләр эшлисең, миңа ни кирәген син бит белмисең. Теләсәң кояшны, ай йолдызларны ал, ләкин син күктә булсаң да кеше булып кал. Син генә язмышыңның түрендә, син үзең кояш, күңелеңнең күгендә. Син генә яшә елмаеп көлеп, син ул бер генә юк бүтән синең кебек. Килерсең мәхәббәт җилкәне белән, яхшылык һәр вакыт җиңгәнен беләм. Теләсәң кояшны, ай йолдызларны ал, кайларда гына булсаң да кеше булып кал. Син генә язмышыңның түрендә, син үзең кояш, күңелеңнең күгендә. Син генә яшә елмаеп көлеп, син ул бер генә юк бүтән синең кебек. Теләсәң бары да синеке булыр, байлыгың, муллыгың гел ташып торыр. Теләсәң кояшны, ай йолдызларны ал, ләкин кем генә булсаң да кеше булып кал. Син генә язмышыңның түрендә, син үзең кояш, күңелеңнең күгендә. Син генә яшә елмаеп көлеп, син ул бер генә юк бүтән синең кебек. Син генә язмышыңның түрендә, син үзең кояш, күңелеңнең күгендә. Син генә яшә елмаеп көлеп, син ул бер генә юк бүтән синең кебек. Дуслар, музыкаль биеклекнең 9 баскычында билгеләдек һәм хәзер хит парадыбызның абсолют лидерын каршы алыр вакыт җитте. Бу атнада музыкаль биеклекнең алтын медален иркәгә тапшырабыз. Лидерлар позициясендә нык торган гүзәл җырчыбызны чын күңелдән котлыйбыз һәм кайнар алкышларыбызны бүләк итәбез.
Музыкаль бейіклекнің бірінші орнында Сандуғашым жыры белән Иркә. Сандуғаш тал тирәгендә маңлана минем кышым, минем кышым. Миннән ерак-еракларга киттеңме әллә очып, әллә очып. Сандуғашым талларда, күзләрем гел айларда. Сандуғаштай мин моңланам, син сөеклем кайларда. Сандуғашым талларда, күзләрем гел айларда. Сандуғашым талларда, күзләрем гел айларда, айларда. Сандуғашым таларда менәр идем айларга, айларга. Сине көтеп яна йөрәк кайларда, син кайларда, син кайларда. Сандуғашым таларда, күзләрем гел айларда. Сандуғаштай мин моңланам, син сөеклем кайларда. Сандуғашым таларда, күзләрем гел айларда. Сандуғашым таларда, күзләрем гел айларда, айларда. Кышым сайрый өзлә йөрәк, уйларым синең хакта, синең хакта. Сине көтәм кайт яныма, калма бәгърем, син ятка, син калма. Сандуғашым талларда, күзләрем гел айларда. Сандуғаштай мин моңланам, син сөеклем кайларда. Сандуғашым талларда, күзләрем гел айларда. Сандуғашым талларда, күзләрем гел айларда, айларда. Шулай итеп хит парадыбыз тәмам. Мин Ранил Нуриев зур түземсезлек белән киләсе очрашуны көтәчәкмен. Көз булуына карамастан күтәренке кәефтә булыгыз. Җырлап яшәгез һәм һәр якшәмбе кичке 6-да TMTV каналын кабызып, безнең белән бергәлектә музыкаль биеклеккә омтылыгыз. Әлегә сау булыгыз. Пока.